Assalamu alaikum muhtaram cemaat. Assalamu alaikum. Kanalımın qonaqlari ushbu Oshqish jaridasi yig'lani podkastında men o'zim shiqara turgan Oshqish jaridasi turunda сөйләрмен, аңар yig'lan berirmen. Ham bu Oshqish jaridaning birinchi soni birinchi soni ул чыкты Рамадан ayının 1444 yılında. Барлык идея jaridani чыгару идеясы һәм мәкаләләрне яздыру һәм барлык мөхәррирлеген мин үзем алдым, үзем башкардым. Һәм ул дөрестән дә авыр булды, ул җиңел булмады. Миңа кирәк булды махсус программаларны үзләштерергә. Мин текст, LaTeX дигән пакетта эшләргә тотынган идем, анда булып чыкмады. Кайбер пакетлар кермәде, шуңа күрә күп хаталар булды. Аннары мин ул эшне калдырып тордым. Аннары мин Scribus, верстка һәм мөхәррирлек программасында эшләргә тотындым һәм барчасын Scribus'ta башкардым. Scribus'ta дөрестән дә анда күп кенә кораллар бар. Җәрида, икенче сүз белән әйткәндә, гәзит ясарга. Гәзит дөрестән дә миңа бик үзем фикеремчә бер битлек булды әле генә. Белмим, Алла бирсә тырышырмын инде аның 2 битлеген ясарга яки 3 битлеген ясарга. Әмма бу Oshqish jaridasi ул яңа имләдә булды минем. Мин уйладым булай чыгарга иске имләдә. Иске имләдә хәзердә минем макетым бар. Мин аны әле эш кайный. Анда күп кенә әйберләрне ясарга кирәк. Ул иске имләдәге газетымда. Менә булай бер битлек Oshqish газетасы яңа имләдә. Мин аны эшен башкардым һәм мин аны электрон форматта нәшер иттем. Менә бу Scribus нәшрият системасын бөтенләй үзләштердем, карадым. Бик кызык программа, ул бик миңа ошады. Анда күп кенә кораллары аның, мәсәлән, әгәр дә инглизчә әйтсәң layer'дан алып бит мастерлары да бар. Аларны барысын да кулландым. Һәм мин җариданы ясаганда Мирза һәм Әмири шрифтларын кулландым. Бәлки авыр булгандыр аны укырга. Мин әле аны карармын, ничек аны җайлырак эшләргә. Берничә макетын булдырдым. Һәм ничек әйттем мин алдан, Рамадан ayında 1444 елда мин аны нәшер иттем. Барлык идеялар, барлык мөәллифлек һәм мөхәррирлек, ул мин аны үзем башкардым һәм мин аларның битләрен хәзер бер тәкъдим итәм. Менә аның бите. Хәзер моны җабыйк һәм монда менә
ул ачкыч җәридәсе. Менә монда сулда сул Сулда аның соңгы әхбәрләр рубрикасы. Һәм анда мин әхбәрләрне яздым. Уртада җәридәнең исемен яздым. Һәм аның җәридәнең девизын яздым. Һәм унда Yok, Сулда onun санын яздым. Санын. Һәм датасын яздым. Кайсы көнне чыкканын. Кечкенә генә мәкалә яздым. Ул нинди мөмкинлекләр бирә яңа имлә дип. Менә аны күрәсездер. Менә сәрләүһә астында ул. Һәм монда берничә конкурста яздым мин. Бераз генә сүзләрне мәкалгә җыйдып конкурс яздым кечкенә генә. Мин һәм тагын бер алдангы хәзер табу хәзер шимек хәзер үзем дә укый алмыйм да. Хәзер бөтенләй кызык булып чыкты. Үземнең җәридәмне, үзем язган җәридәне үзем дә укый алмыйм хәзер. Менә хәзер уйлап торам. Хәзер ул сүз хәзер без аны карыйбыз. Ничек мин аны карыйм. Бәлки аны ничектер хәзер туктагыз әле. Менә карыйм ничек аны Шимәккә шилеккә шимәккә Дөрестән дә бу кыен булды укысы. Бәлки белмим, тикшереп карармын мин. Шимәккә Дөрестән дә кызык. Шимәккә Алдангы табу шимәккә җавап. Менә дөрестән дә
Болай уйлап карармын мин әле ул сүзне, бәлки хатадыр бар, бәлки хата юктыр. Ши, Шимәккә. Ни һәм соңгы мин монда пунктлар буенча яза башлаган идем. Яздым. Ни өчен яңа имлә җайлы. Менә тагын бер кичкенә генә өлеше бар. Ни өчен яңа имлә җайлы. Ә монсын шимәккә дигән сүзен шимәккә. Шемәк. Мәккә мин әле аны тикшереп карыйм. Бәлки дөрес язмаганмындыр. Менә дөресендә барыча материалларны тикшерергә кирәк. Менә монда бу рамкада мин ачкыч җәридәсе турында яздым. Аның һәм тагын яңа имләгә тагын менә ошбу хәрефләрне, менә билгеләнгән хәрефләрне эстәдем. Һәм аларны кулландым, чөнки дөрестән дә безгә кирәк яңа иске имләгә якынрак булырга. Әмма әгәр дә без иске имләне укый алмасак, гарәп сүзләрен, яңа имләдә укысак, без иске имләгә тизрәк кайтачакбыз. Һәм шуңа күрә иске имләгә кайтуда менә ошбу җәридәм, ачкыч җәридәсе минем уйлавымча зур роль уйнаячак. Һәм яңа саннарын сез күрә аласыз минем Telegram каналымда һәм Patreonымда. Мин Patreonда тырышырмын кертергә яңа саннарын һәм текстларын. Һәм анда Patreonda ул бөтенләй бушлай булмаячак, ул акчалата булачак. Булай Telegramда ул бушлай булачак. Ярар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Миңа дагый булыгыз, миңа игъана кылыгыз, миңа хәйрият өчен мин ачыкмын. Һәм ошбу куйган хезмәтләрем аклансын. Һәм хезмәтләрем зур булсын татар милләте өчен һәм ислам милләте өчен. Баракаллаху фих.